Кеше кайчан горур була. Улы, кызы булганда, кияүеннән, килененнән, оныклардан уңганда, дусларына сөйләгәндә гаиләсе турында, рәхәтләнеп кыйынганда үз шатлыгын урында. Кеше кайчан горур була. Халкын мактый алганда, яла аңа ук атканда әверелсә калканга. Туган теленең байлыгын күрсәткәндә сүзендә бер бөртек шатлык тамчысы агып чыкса күзеннән. Кеше кайчан горур була. Ярышларда йөргәндә, иң югары пьедесталда ил байрагын күргәндә, аның җилфердәү тавышын җыр итеп тыңлаганда, оттырган чакларында да күңеле сынмаганда. Кеше кайчан горур була. Өметен үзмәгәндә, үз халкының тарихында уй-гыйбрәт эзләгәндә, вак-төякне атлап үтеп, олыны күтәргәндә, үчләшү хисе давылын теш кысып үткәргәндә. Кеше кайчан горур була. Азат булса ватаны, җаны теләп каршы алса ватанының һәр таңын, үзе теләгән хезмәттә кичкә тоташса көне, тыныч ял һәм назлы ләззәт татырга бирсә төне. Кеше кайчан горур була. Үзен үзе сынаса, җаны акылын, акылы йөрәк сүзен тыңласа, йырткычлыкны уятмаса, канындагы кыюлык масаюга әйләнмәсә, үзендә көч таюы. Кеше кайчан горур була. Язмышын кулда тотса, горурлыгының нигезен белсә, аны ныгытса, кая барганын аңласа, җиткәч тә җиде чатка адашмаса, курыкмаса, кеше горур шул чакта.